Минзәләбаш авылы буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Сәлам дуслар. Бу авылга быел 100 ел. Шу уңайдан узган чыгарылышта без зур матур бәйрәмдә катнаштык. Яулык җыйдык авыл халкыннан. Бүген инде менә бөтен кеше зур бер мәйданга җыелды. Авылның 100 еллыгын бәйрәм итәргә. Бу чарадан без дә читтә кала алмадык. Әлбәттә килдек. Нинди халык яши соң бездә? Алар ничек итеп бәйрәм итә? Бу тапшыруда шушы сорауларга җавап эзләрбез. Алар белән бергә без дә күңел ачарбыз. Тапшыруыбызны башлыйбыз. Карашлар Яңа Минзәләбаш чәчәк атар, яшьләр белән бергә яңарыр, тырыш халкы белән горурланыр. Мен авыл, 100 яшьлек яңа авыл. Бүген Минзәләбашның 100 еллык күркәм бәйрәме көтеп алынган bir гасыр үткән әйбит. Шуның өчен менә без шундый элекеге бәйрәмнәребезне яңадан кайтарып, бүген Сабан туйда түгел, бүген ул халык бәйрәме, бүген авыл бәйрәме, бүген монда нәселләр җыелды, бүген монда онук чуклар, ничә нәсел башлаган булса һәм бүгенге көндә ничә нәсел буын чылбырын дәвам итә, менә шулар җыелган күргән матур бәйрәм бүген. Менә ул тарихны актара башлаган безнең bir караганда сөйүндүк, гырурландык, бездә шундый тырыш кешеләр, яхшы кешеләр яшәгән. Икенче яктан караганда инде безнең теге ил буенча бара торган төрле шаукымнар нәтиҗәсендә каз тиреләре чыга, шундый бик кызганыч хәлләр бик күп. Аллага шөкер, үзебезнең бурычны үтәдек шикелле. 300 елдан артык, 400-га якын язылмаган авыл тарихы тупланды. Монда только архив материаллары белән генә бара. Мин моны авыл тарихы димәсем, мин моны хәтта энциклопедия дип әйтәм. Әйе, менә Сарман районы бигрәк актив ул яктан. Көлмәт авылы, Илексаз авылы тарихларын икешәр китап чыгардык без анда. Хәзер аннары менә Минзәләбаш. Минзәләбаш авылының халкы 3 төрле сословиедә торганнар алар. Беренчеләр типтәрләр, икенчеләр ясаклы татарлар, өченчеләр йомышлы татарлар, служилый татары. Менә ясаклы татарлар Зәй, Нижикам сиякларынан күчеп килгәннәр. Ә менә йомышлы татарлар, служилый татары, алар Кукмара ягыннан килгәннәр. 1744 елда монда урыннар табып килгәннәр. Алар килгәндә инде монда авыл булган. Минзәләбаш халкы ул чынлапта 3 төрле халык булса да бик бердәм булганнар. Бүтән авырлыкларны бергәләшеп җиңгәннәр. Бик тырышканнар. Рәис абый, без бу китапны түземсезлек белән көтәбез. Зурлап презентациясе булыр микән? Аллаһы бирсә булыр. Атласыкса күлмәгемнең билбаулары бушага. Ике былбыл талга кунган берсе сиңа ошага. Кашык белән стаканга су тутырып карыйм. Минем көндәшем бар, соперник дибез бит инде. Исемең ничек була? Нияз. Нияз белән без хәзер ярышачакбыз. Кемнең стаканы беренче тула, шул җиңүче. Башладык. Бәләкәй генә кашык стаканым тула белмәде. Хәлем бетте. Микрофон тотып сөйләү күргәҗиңезгә икән. Эшләмеш ашамый, Сабан туйда бөтен кеше дә уеннарда катнашып бүләк җыя. Стаканым тулды. Димәк, бүләк минеке. Зур рәхмәт кызлар, рәхмәт. Әтием Габдрахман бабайның улы Ризатдинов Халид. Ул математик укытучысы булып эшләде гомер буе. Аннары сугышларда Ленинград блокадасында булды. Ленинград блокадасында сугыш биткәнче шунда булып, аннары 46 елда гына кайтты сугышлардан. Аннары
шушылай иттереп гомер буе мәктәп директоры булып, математика укытучысы булды әтием. Бик булган кеше, мишләр гомер буе бүтән Минзәлә башка, яңа Минзәлә башка, иске Минзәлә башка, күрше тирәле авылларга мис чыгарып йөрде. Бик уста мишие. Шушылай матур кедәри сабантуйлар элек. Атлар бизәп, егетләр шулай матур итеп була. Менә 30 ел кадәр моның булганы юк сабантуйны. Ничек сезгә бәйрәм ошыймы? Шушы кадәр матур, күңелле. Ил көннәребез имин булсын, матур булсын, Раббым, я Рабби, я Рабби, я Рабби. Ташымағанға 20 ел, әлхамдülillah, қазір ауылларда су бар, су кірген. Алла ярдәм берсін, біздің әбилер нешік шыдағаннардыр. Бір круг берген орада да хәл бітті. Сабантуй менә шушылай, элекеге елларға да қайтарып келе екен ол. Güzel апа, сөйлеп кетіңіз әлі, менә бұл бәйрәмні ұйыштырушыларының башында менә сіз тұрасыз екен. Кімнің идеясы білән ұйыштырылды, шынан да бик көңілді шара, искетмәлі, халық да бірден. Көңілі өте сабантуйы да. Ауылымызда, біздің яңа Мизелаш ауылында, кішкенегіне ауыл инде. Менә 30 еллап сабантуйы булган екен. Авылыбыз инде таралып бетә башлаган иде. Безнең яңадан җыелып, яшьләр йортлар салып, нигезләр тургызып, менә шушыннан соң авылыбыз яшәреп китте. Инде авылның 100 еллыгына әзерләнү безнең 1-2 ел элек үзебезнең активлар белән сөйләшеп, әйдәгез әле бәйрәм үткәрергә, сабантуй урыннары исән сау бит әле, өлкәннәребез бар бит әле дип. Авылыбыз бик бердәм. Бу безнең менә шушы бәйрәм вакытында айра күренде. Сөлге җыю бәйрәмен үткәрдек үткән атнада. Атлар белән күңелле булып, мин үзем дә сокланып калдым. Чөнки безнең алай көтмәгән ик, алай матур булыр дип уйламаган ик ул текле сөлге җыюны. Бөтен йоласына туры китереп, атлар белән, кыңгыраулар белән, авыл халкы күстәнәчләр белән, ишек алларына табыннар әзерләп. Бу шаккаткыч дип әйтергә кирәк. 30 ел булмаган монда сабантуйы, бу авылныкы. Элек бары хәзер менә яңадан менә 30 еллыкка сабантуйы. Сөп бик яхшы, замечательный дип әйтергә. Югары дәрәҗәдә уза. Бик күңелле. Бүтән тарихны кабатлап узабыз. Ул башлары атлар белән узулары бик кирәккә якын. Рәхәт итеп, шушылай итеп гомер итәргә язсын барчабызга да. Без рәхәтләндереп эшлибез дә, яшибез дә, җырлыйбыз да. Әллә һавасы килешкән, әллә нефт төбәге булганга, бай, матур, күңелле итеп, хезмәт белән тырышып яши биредә халык. Авылның 100 еллыгы уңайнан үткәрелгән бу чарада без дә шаһит булганыбыз өчен чын күңелдән шатбыз һәм оештыручыларга чиксез рәхмәтебезне әйтәчәкбез. Сарман районында тырыш халык яши. Бу районга тагын килер без әле кунакка. Мин Фирүзә Хәмидуллина, шулай булгачлан сезнең белән сау булашмыйм. Ә бары тик очрашканга кадәр дим. Исән сау булыгыз. Чәчем сорырак барыбер. Җыелды биредә бәйрәмнең барлап язмыш юлларыннан үтә. Нинди бәйрәм? Саба. Рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Пловны без ашыйбыз, тапшыруны сез карагыз.